Була шундый кешеләр, алар кояш кебек. Алар белән сөйләшкәч, рәхәт булып кала. Ниндидер бер проблемаларыңда, ниндидер бер сорауларыңда икенче планга күчә. Һәм безнең бүгенге кунагыбыз да нәкъ менә шундый. Без аны махсус чакырдык. Әйдәгез әле, сезнең дә күңелләрегезгә нур иңсен әле, рәхәт булсын әле. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз чыннан да кояш кебек. Аның исеме дә Нурзәдә бит. Чыннан да инде күптән миңа хатлар килә, Нурзәдәне ник бер дә чакырмыйсыз, сез бит әле югыйсә дус табыгай дип тәстиләр. Әлбәттә, тапшыруга эләгү өчен дус булу кирәк түгел. Тапшыруга эләгү өчен шәхес булырга кирәк. Һәм чыннан да шәхес Татарстанның атказанлык артисты, яраткан җырчыгыз Нурзәдә бездә кунакта. Сәлам, Нурзәдә. Сәлам, Зәмирә. Бик зур рәхмәт, чакыруга алдан ук әйтеп куйым әле. Үзеңә рәхмәт килгәнең өчен, чыннан да кояш кебек, нур кебек балкып килеп кирдең студиябызга. Нурзәдә, исемең бик кызык синең. Андый исемне бер кешене дә белмим. Синдә генә беләм шундый исем. Минем исемем дөрестән дә ул гарәп теленнән алганда Нурлы кыз бала дигәнне аңлата. Бу Гомәр Саттаровның Татар исемнәрен сөйли китабында бар. Инде исемнең тарихына килгәндә, минем әни клубта эшләгән чагында әле күрше авылда эшләгән чагында алар квартирада торганнар да, шул квартираның хуҗасының балалары Себердә эшләгәннәр. Менә бу Себердә Нурзәдә дигән исем бик таралган, киң таралган исем. Мин чөнки үзем дә анда баргаштым, бик күп исем ишетеп кайттым шулай Нурзәдә дигән. Һәм инде ничектер менә шулай якынрак булсын дип, бөтен башка кешедә юк бит әле, ятрак исем дип, менә Нурзәдә дип исем кушканнар. Мин башта сине сәхнә псевдонимы дип уйлыйдым. Күп кеше шулай дип уйлый әйе. Шул исемең ничек синең дип тасырысы киләдер башта. Паспорттагы исемем Нурзәдә. Бик матур исем чыннан да. Менә әти-әни турында телгә алып үттең, сөйләп кит әле. Кайсы яктан син гомән тумышың белән кайларда туып үстең? Мин үзем Арча районы Шура авылында туып, шунда үстем дип әйтергә дә мөмкин. Мин үземнең балачагымны шундый матур дип күз алдыма килә минем хәзерге вакытта, чөнки Шура авылы ул аның кайсы ягын карасында Габдулла Тукай язган кебек, кайсы ягына карасында урман, болын. Кичкенә чактан ук җиләккә йөри идек. Бүтән җиләкләрне кура җиләге дә, кайын җиләге дә, нинди генә җиләк үсми иде. Шуңа күрә минем балачагым шундый менә урманнар, кырлар, гомумән әни инде минем бик шундый киң аның белеме дип әйтим инде, ул бик күп нәрсәне белә иде, күп кырлы әйе. Укул эшләренә бик оста иде. Һәр вакытта да шигәргә дә мине өйрәтте. Мин укырга кергән чук тигә дә белә идем инде, шигә дә белә идем. Әнинең бик күп материалларын бозып, күмәкләрдә теккән чагым булды. Ләкин ни өчендер миңа әни бер кайчан да орышмады. Булгандыр инде, беразны эләккәндер дә инде. Әни безнең бөтен авылдагы кешеләргә күлмәкләр тегә иде буш вакытында. Ул клубта эшләй иде үзе. Һәм менә минем кичкенә чагымда бер кайчан да минем кибет күлмәк кигәнем булмады. Ул миңа һәр вакытта ни дә уйлап чыгарып, аның белеме дә юк аның буенча, ләкин ул бик шундый оста иде. Бик бәйләргә оста иде, шигәргә дә бик оста иде. Шуңа күрә мин кичкенәдән менә әйткәнемчә җиләкләрендә җыеп, аннан соң инде менә шушы кул эшләрендә өйрәнеп үстем инде. Һәм инде әлбәттә әни кызы булгансың. Әни кызы әйе. Мин әни бит инде гомер буе клубта эшләгәч, мин инде үземне хәтерли башлаганнан бирле, хәтта р хәрфен әйтә башлаган шул инде мин сәхнәдә идем. Чыннан да менә бу канафидә бик күп шәхесләрнең, бик күп кешеләрнең булганы бар. Авыр сугыш елларын кичергән кешеләр дә бар, ачлыкны кичергән, ятимлекне кичергән кешеләр дә бар. Ләкин аларның берсенең дә минем балачагым авыр булды, бәхетсез булды, начар булды дими. Чөнки ул балачак булган өчендер инде. Ваемсыз, бер рәхәт, никадәр авыр елларда да балачакны сагынам, авыр булса да, кыен булса сагынам дип сөйлиләр. Ул чыннан да бәлкем ул әти-әниле булганга шулайдыр. Сораулар, проблемалар булмаганга шулайдыр. Иң рәхәт вакыт балачак. Аннан соң инде мин анда 5нче класска кадәр укыганнан соң мин инде киттем Кенәрдә, Яңа Кенәрдә. Укыдым, укып бетердем урта мәктәпне. Әти белән әни шунда яшәп инде. Хәзерге көндә әти шунда инде. Кенәргә күчендегез? Әйе, Кенәргә күчендек. Әтиң турында әтиң кем, нинди һөнәр иясе? Әти гомер буе бухгалтер булып эшләде. Алар инде мин 1нче класска укыган чагында ук Кенәргә күчеп киткәннәр иде инде. Мин әле әби кыз дип әйтсәм дә, мин 5 ел әби белән яшәдем. Ләкин инде әни бит инде барып сагындыра, ул вакытта бит инде юллар юк, начар, асфальт та юк инде. Һәм әби дә өлкенәя башлады бит инде. Шулайтыр без әби белән инде Кенәргә күчеп киттек тә, мин инде Кенәрдә менә шу урта мәктәпне бетердем. Әлбәттә
Мәктәп еллары да менә без инде белмим инде олгая торганбыздыр ма инде, ләкин шулай да мәктәп еллары да бик матур еллар булып истә кала һәр вакытта да. Чөнки классташларым без шундай дус идек, бик тату идек без. Без кайтып мәктәптән кайтып үй эшләрен бетерә идек тә кабаттан мәктәпкә чаба идек. Чөнки без анда кайнап яши идек менә. Җегетләр, кызлар безнең ничектер бик дус идек, без бик дус аралашып яшәдек без һәр вакытта да. Менә җыр ул син әйтәсең р хәрфен әйткәнче үк сәхнәдә җырлый идеңме? Әйе, җырлый идем. Әни клубта эшләгәнлектән инде мин анда гел аны белән йөри идем бит, ияреп инде клубка йөри идем, клуб кызы идем инде мин. Мин үземне хәтерләй башлаганнан бирле шигырь сөйли идем, җырлый идем, бии идем һәм минем иң зур хыялым биюче булу иде. Әйе, биюче булу. Нишләп биюче булып китмәдең? Менә без бит инде ничек дип әйтим, һәрбер ата-ана үзенең баласына ничектер икенче төрле язмыш Үзенчә күрә. Үзенчә күрә, әйе. Тормышын аны икенче төрле итеп, әни дә инде мин аңлыйм клубта эшләгәнлектән, ул аны бөтен эшнең нечкәлекләрен белгәнлектән, бәлки инде ул мине менә шушы сәнгать өлкәсенә җибәрәсе килмәгәндер дип уйлыйм. Чөнки алар каршы килделәр. Мин инде 8нче классны бетергәннән соң да Алабуга хореография училищесына бармакчы идем. Аны белеп алып инде мин әйбәт укый идем. Юк, ничек инде урта белем алырга кирәк дип тагын калдым. Аннан соң инде мин 10нчы классны бетергәннән соң урта мәктәпне тәмамлаганнан соң әлбәттә бу хыял бар иде, ләкин миңа инде әти белән әни хатын-кызга төпле профессия алырга кирәк дип, кеше төсле нормаль профессия алырга кирәк дип уйлаштык та инде һәм шундый бер очрак килеп чыкты. Чит телләр факультетына укырга керергә дигән фикер килде башыма. Чөнки мин инде математикаларны да яхшы беләм. Ул бит әле шулай менә әти бухгалтер булып эшләгәч, ул вакытта миңа әйтте: "Юк. Ул тирәгенә якын барасы түгел, гомер буе хатын-кыз башым белән цифр санап утырсыңмыни?" Әни әйтте: "Юк, мәдәниятка якын барасы түгел." Монда нәрсәгә инде хәзер инде? Әлбәттә мин телләрне һәр вакытта да яхшы белә идем. Һәм инде мәктәптә немец теле укысам да, мин кирдем чит телләр факультетына, француз һәм инглиз телләре өйрәнергә кирдем. Менә бу мәктәп еллары синең менә бу иң зур сәхнәгә чыккан вакыты мәктәп елларында булдымы? Ул бит инде районнардан, бигрәк тә Казанга бәлкем беренди шундый. Булды, әлбәттә. Әйткәнемчә, мин бит инде һәр вакытта да сәхнәдә идем. Мин үземне туганнан бирле сәхнәдә менә мин хәтерлим. Чөнки әле мин хәтерлим ул вакытларда әле кичкенә чагында хәтерлимме. Җидегән чишмә дигән җырны чыккан вакыты гына иде. Аны миңа әни өйрәтеп, мин әле хәтерлим, мәктәпкә кергәнче үзе дигән чишмәләрне җырлап йөри идем әле мин. Бик күп шундый җырлар. Аннан соң минем ике туган абыем бик оста баянчы иде. Һәм ул Казанда яши иде. Казанда яши, атна ахырында кайта бит инде. Һәм кайта да инде миңа әйтә: "Әйдә, бу атнадан нинди җыр өйрәндең?" Мин аның белән яңа җырлар мин өйрәнә торам инде. Абый кайтышка тырышып өйрәнәм бит инде. Үземчә инде яңа җырлар булсын. Ул миңа һәр вакытта да атна саен менә нинди булса яңа җыр дип, тагын нәрсәләр өйрәндең дип, ниндидер бер стимул булган инде ул вакытта, әйме? Инде әйткәнемчә, мәктәп елларында да һәр вакытта да мин инде үзешчән сәнгатьтә катнашып килдем. Безнең бию коллективы бар иде, бик шундый танылган бию коллектив иде. Ул инде Мәскәүләргә хәтле барып чыгыш ясаган. Аның безнең хореограф Венера апа бик шундый оста хореограф иде инде. Кызганычка каршы аннан соң күчеп китте һәм инде безнең шулай бара-бара бию төркеме бераз таркалды. Ләкин шунысын әйтәсе килә, ул инде шундый үз эшенең фанаты иде. Һәм биергә йөри башлаган чагында ул бит һәр вакытта да шулай. Анда бер 30-40 кеше йөри башлый ул. Ел башында, сентябрь башында. Ел ахырында яңа елга дип әйтим инде, 1-2 айдан соң анда кала бары тик берничә генә кеше. Алар инде без инде теге ныгыган, чөнки күп очракта кеше бит ул менә тәнкыйтьне күтәрә алмый. Әзрәк кенә орышсалар, бераз гына катырак итеп эндәшсәләр, кеше үпкәли дә кайтып китә. Без инде мөгаен теге шыныгып инде без бит инде аны беләбез. Ләкин ул гына да түгел, мөгаен теләк тә көчле булгандыр. Һәм инде менә кала торган иде инде шул бер 10 кешегә ахырдан инде бик матур биюләр куя идек. Әйткәнемчә, мин инде менә минем игилмем бит игезәк. Игезәкләр йолдызлыгында туган бит мин. Минем менә һәр вакытта да тормышымда мин карасам, мин һәр вакытта да шулай. Менә мин биергә дә ярата идем, мин җырларга да ярата идем. Менә булса ике юл бара. Аннан соң әле минем әни бит инде режиссер. Үзенең белеме буенча. Ул инде бик танылган шундый профессор Халитам Кумысниковта
укыган кеше. Һәм минем беләсең инде нәрсә бар хәзерге көндә? Халит абый Кумусников мине бик ярата иде, чөнки инде мин тавыш-тынсыз гына бала булганмындыр инде улай, бишми торган. Һәм ул миңа хатлар яза иде. Халит ул шундый зур профессор кеше инде. Аның хатлары бар бүгенге көндә дә. Һәм аның миңа нинди матур открыткалар җибәргән ул миңа. Ул открыткаларны авылда инде хәзер карарга кирәк, архивта ята микән, юк микән. Без аны хатлар язышаяк, мин укырга кергәчендә. Менә хәзерге акылым белән уйласам инде, ул бит инде шундый зур шәхес, шундый зур профессор, ниндидер авылдагы балага хат язып тору. Нәрсә яза торыйсың? Менә хәлләр ничек, ул инде һәр вакытта да менә укуым турында кызыксына иде инде. Әни укып бетергәннән соң да бу мин 10нчы классны бетергәнгә кадәр дәвам итте. Һәм инде менә мин Казанга килгәчтә аның белән күрештем. Соңгы юлга озатырга да бардым. Халит абыйны. Менә ул ничектер минем шундый бер теге әкиятләрдәге бер бабайлар була бит әле теге әкият сөйләүче. Ул минем менә күз алдымда шундый булып, шундый якты хатирәләр булып менә исемдә калды. Аның тормыш иптәше Асия апа бит инде сәхнә теленнән укыткан. Мин аларның өйләренә баргалап йөри идем Казанга килгән чагында. Син кичкенәдән үк шундый шәхесләр белән аралашып үскән буласың. Әлбәттә, ул сәнгатькә мәхәббәт, ул ырлык утыртуына җитми бит әле. Аны бит әле кем әйтмешли, суын сибеп, иркәләп үстергә кирәк. Менә шушы шәхесләр белән аралашу да әлбәттә сиңа ярдәм итми калмаган. Ә сез гаиләдә ничә бала? Без гаиләдә 2 бала. Минем тагын энем бар, бер туган энем бар. Ул авылда яши инде хәзерге көндә. Сәнгатькә гомумән бернинди катнашы да юк. Әтинең дә юк. Ул сезнең әтиегездән, син әнидән алгансың. Мөгаен шулайдыр. Мөгаен шулайдыр, әлбәттә. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Нурзадә. Нурзадә әти-әни ничек кенә каршы булса да, мәдәният сәнгать юлына кермәсен дип, ләкин кан үзенекен әйтәдер инде, язмыш үзенекен әйтәдер. Шулай да чит телләр факультетына укырга кереп, сәхнәгә ничек кереп киттең син? Мин студент чакта ук инде шулай ук инде була иде. Ул вакытта студенческий весналарның башланган гына чагы. Студент язуның башланган чагы. Әле мин ничәнче курста укыганда башлангандыр инде ул. Ләкин инде нинди дә булса, бәйрәмнәр булса, чаралар булса институтта инде мин һәр вакытта катнаша идем. Мин бит инде биидем, һинд биюләре биидем инде һәр вакытта. Биюгә гашык буласың. Биюгә гашык идем инде, мин биюгә гашык идем. Мин беләм синдә шундый ук кеше икәнме? Мин сине аңлыйм. Син мине аңлыйсың. Һәм инде мин беренче концертларны беренче курсны бетергәннән соң Раниф Вахитов ул вакытта ул мин инде уйлыйм мусфакта укыгандыр дип уйлыйм инде мин аны үземчә инде күп еллар узды бит инде китте Себергә гастрольгә. Һәм инде әйткәннәр менә чит телләр факультетында бер кыз бар анда биюче менә син шуны ал әле дип. Ул инде мине алды, без анда Таң Шулпан, безнең хәзер инде танылган шагыйрә шулай гайме. Ул алып баручы һәм инде безнең Гүзәлия дигән бер кызыбыз бар иде. Кызганычка каршы ул инде вакыт арабыздан китте. Һәм бер баянчыбыз. Без чыгып киттек 5 кеше Себергә. Себер якларында йөреп кайттык. Җәй көне һәм бик күп тамашачы йөри иде ул вакытта. Мин инде исемне менә шул вакытта ишетеп кайттым Себер якларыннан. Анда без бардык, әллә нинди гомумән кеше аяк басмаган җирләргә. Анда без чыктык, вертолетлар белән дә чыктык кайбер авылларга. Чөнки саз эчендә утыра, юл юк. Безне вертолетлар белән чыгаралар. Без 1-2 көн торабыз да, вертолет та көн сайын эшми. Аларга ризык алып килә ул. Без теге вертолетны көтеп торабыз да, аны белән кире кайтабыз. Шулай итеп без Төмәндә дә яшәдек, Тобольскида да яшәдек. Һәм ничек дип әйтим, ул вакыт өчен мин шул кадәр зур акча эшләп кайттым. Менә шулай итеп гастрольләр йөрү, беренче гастрольләр минем шулай булып чыкты беренче курсны бетергәннән соң. Аннан соң инде ничектер һаман тартылдым, һаман йөрдем, аннан соң гастрольләргә дә дип әйтим инде йөрдем. Ошоннан соң инде безнең Татарстан яшьләре конкурсы китте бит инде. Аннан соң инде мин җырлар ничектер институтны бетергәннән соң мин мәктәпкә эшкә килдем Казанда. Мәктәптә мин эшләдем 71-нче Волгоградский урамында. Мин анда мәктәпне бетергәнче үк эшли идем инде. Практикага барып, шуннан калып, һәм мин анда инглиз теле укыттым.
минем әле балалар бүгенге көндә дә мине күреп Нурзадә Фердинандовна диләр. Үземә дә хәзер инде әйләнчек булып китә. Һәм мин анда бардым. Анда мәктәп безнең гади генә мәктәп түгел, ул музыка мәктәбе дә иде. Беренче этажында да музыка мәктәбе. Һәм минем класстагы балалар, мин класс җитәкчесе идем. Алар барысы да шулай ук инде музыка белемле, музыка мәктәбендә укый иделәр. Шуннан соң инде монда мәктәпнең директоры минем инде җырлаганны, шулай биегәнне ишетеп алып инде мине чакырдылар. Хәзер укытучылар көне җитте бит инде, монда сентябрьдә килгәчтем бит инде, октябрь башланып китте. Шулай итеп мин инде тагын кирип киттем һәм шушы беренче елларны эшләп бетергәндә микән Казанга безнең күчеп кайтты Закир Шахбан. Һәм без менә Закир Шахбан белән хайран гына узак менә шулай бергә, әле ул заман группасына килмәгән иде. Менә аның белән шулай гастрольләргә чыккалаган чакларын мин хәтерлим аның белән. Кайларга барганбыздыр хәтерләмим инде. Ләкин менә аның белән. Аннан соң инде минем тавышым белән бераз проблема булгач, мин инде мәктәптән эштән китәргә мәҗбүр булдым. Мәктәптә эшләгән чагында безнең инде инде укытучылар көне булды. Камал театрында инде шундый зур район чыгышлары булгандыр инде улаймы. Мин анда күлмәк тиктем. Үзем бит инде тигәм, тигәргә яратам. Мин хәтта мәктәптә укыган чагында да пиджаклар, шалбарлар, күлмәкләр тигә идем. Үземә бик ярата идем мин эшне. Беренче концерт костюмнарын мин үзем тиктем. Һәм шуннан соң инде мин китапханәгә киттем, милли китапханәдә эшләп алдым бераз. Анда бит инде кычкырып сөйләшәсе юк, тавыш рәтләнде. Һәм шул вакытта Дулкын радиосында, Дулкын радиосы эшли башлады. Һәм мин танышып киттем Миләүшә Сибгатуллина белән. Миләүшә китапханәгә килгәләп йөри иде. Мин бит инде әлегә бая һаман шул чараларда катнашып йөрим бит инде. Аннан соң инде bir zaman мин әйтә инде, әйдә, җырлар яздыра, җырларыңны яздыр, алып кил. Һәм мин шулай иттереп, иң беренче яздырган җырым Фернат Абисалахов репертуарыннан Үзең бүләк дигән җыр иде. Мин шуны яздырдым, алып бардым. Аннан соң инде сирәк инде башка, әйдә, тагын башка җырларны алып киләләр дип, аннан соң инде мин танышып киттем Җәүдәт абый Гыйльманов белән. Һәм шуннан кирип киттем инде. Һәм монда инде Татарстан яшьләре конкурсы булды. Мин дә 3нче урынны алдым. Тагын да канатланыбрак шисе килә башлады бит инде. Һәм мин шул елларда мине чакырды Искәндәр абый Биктахиров. Үзенең төркеменә җырчы кыз итеп чакырды. Мин аның белән 2 елдан артык бергә эшләдем. Җәй көне дә йөрдек концертларга, кыш көне дә йөрдек. Паромнар юк иде әле ул вакытта, Камаша паром юк иде бит инде. Анда паромда озак турып, чират Күпер юк иде. Күпер юк иде бит инде. Паром бар иде, күпер юк иде Камаша. Шунда чыгып, анда ничекләр йөргәнбездер дип уйлыйм инде. Ул сезгә күрә бер рәхәт булган бит инде ул вакыт. Яшьлек белән. Яшьлек җүләрлек инде шул. Ул вакытта сизелмәгән, аны без мин аны авыр дип, аны хәзер дә авыр дип әйтмәс идек инде без. Бәлки ул узган берничә еллар узганнан соң ничек итеп йөрдек икәнбез дип уйлыйбыз бит инде. Без һәр вакытта да артка борылып карыйбыз да, ничек без шулай эшләдек икән, ничек шулай булдыра алдык икән дип уйлыйбыз. Шулай. Һәр вакытта да. Менә шулай итеп инде мин җырларымны яздырдым. Аннан соң инде 2002 елны мин беренче альбомымны чыгардым. Бу инде ныклап профессиональ рәвештә шөгыльләнү сәхнә эше белән булган. Әйе, мин инде шуннан соң инде китапханәдән киттем, чөнки гастрольләр күп иде. Синең менә бер җырың бар иде. Карлар турында. Әйе, ул иң беренче альбомдагы җыр. Әйе, аны бик менә бик күп кеше хәтерли ул җырны. Гомумән мин инде үзем дә шаккатам кайчагында. Килеп күрсәт әле шул җырны. Аппа карлар ява, күңлемә минем ява моңнар. Кардай сафлык өчен җаны бирермен. Син булмасаң мине кем соң аңлар. Карлар ява. Бу минем үземнән язган җырым. Шулаймы? Үземнең Син җырлар да язасың. Әйе, мин үзем җырлар да язам. Бу җыр гомумән шундый кызыклы гына туды. Мин шигырьләр яратам укырга. Гөлшат апа Зәйнәшеваның шигырьләрен укып утыра идем. Укып утырам, тәрәзә янында шулай инде кар ява шундый матур һәм кулыма нәкъ шушы шигырь килеп керде һәм үзенә үзе китуды. Менә бу мин инде моны аңлата да алмыйм. Әйе, менә шуннан бирле мин килер язам. Шулай үзеннән үзе туа дип сөйлиләр. Мин гомумән аңламыйм, җыр ничек туа, ничек язалар. Мин өчен бер укылмаган китап ул җыр язу тарихы. Менә ул кайчагында миңа шигырьләр җибәрәләр, әйеме? Алай гына булмый.
Менә укыйсың шигырьне, күңелгә ки үзеннән үзе килә. Шулаймы? Әйе. Кызык. Мәҗбүр итеп үземне әтиңә нәрсә диде соң? Шулай да сәхнәгә кирип киткәч. Нәрсә дип әйтсен инде? Әни инде бик алай риза түгел иде инде. Дөресен әйткәндә алар гомумән бик андый эшкә риза түгел иделәр. Ни өчен дигәндә, гомер буе бит инде шунда эшләгән булганлыктан, аның авырлыкларын белә иде. Ул миңа әни әйтә инде, ул яшь чагында гына кызык, ул яшь чагында гына күңелле, ләкин бит инде тормыш корырга кирәк. Олыгайгаштан бердә алай итеп сикереп йөрисең килмәс әле сәхнәдә. Ләкин инде мин барыбер үземне бик бәхетле дип саныйм. Сикереп йөрисе килә. Сикереп йөрисе килә. Ни өчен дигәндә, мин шул хәтле яратып, менә яратып башкарам, мин яратып шөгыльләнәм, үземнең эшемне шул хәтле яратам мин. Бу минем өчен бик зур бәхет. Мин белмим, бәлки мин башка юнәлештә киткән булсам, бәлки мин шундый эшләп кенә йөргән булыр идем инде каядыр. Күңелем бер пошмаганда, дигән бер үкенеш яшәр иде. Әйе, ләкин бар. Мин кирегә әйләнеп кайткан булсам, мин биюче һөнәрен сайлаган булыр идем. Шулай да үкенәсең. Әйе. Мин чөнки биючеләрне күрсәм, әлдә тик тора алмыйм, мин аякларым тик тора алмый. Мин гармунчылар уйный башласалар, мин нишләргә белмим мин. Минем менә шундый әле дә бар. Менә мин мәктәпне бетергән чагыма әйләнеп кайткан булсам, мин беркемне дә тыңламыйча, барбер хореография бүлегенә барган булыр идем. Һәм мин уйлыйм, мин анда барсам да, мин каядыр ансамбльдә биюче була алмаган булыр идем мөгаен. Менә син үзең дә беләсең бит инде, менә аерым соло башкаручылар, ул бөтенләй икенче төрле бит. Менә мин дә мөгаен шуны аерым биюләр башкаручы булган булыр идем. Чөнки мин электән үк карап үсә идем, шундый безнең концертлар була иде бит әле. Безнең ТНВ каналында безнең Габдрахмановлар биючеләр, Розалия Мустафиналар. Ой, мин аларга шундый гашык идем инде. Хайса Шараповаларга мин аларга шул хәтле гашык идем инде. Аларны күрсә, алар шикелле итеп күлмәк, әнә шул тикмәгенә күлмәкләрне кисеп бетермәгәнмен инде мин. Аларга шул бию күлмәкләре тегеп яттым инде мин. Үзем аларга ошатып, үземә шундый бию күлмәкләре тегеп ятканмын инде мин. Һәр вакытта да бик зур хыял иде ул минем, бик зур хыял иде. Шуңа күрә дә бәлки мин иң беренче бит инде шулай зур сәхнәгә чыгып, шундый танылу алган вакытта, ул 2006 елда, мин аны беркайчан да онытасым юк. Мин инде ул вакытта минем багаж хайран зур иде инде. Җырлар яздырылган, альбомнар чыгарылган иде инде. Ләкин мин игезәк булу сәбәпле һаман концертларда биим бит әле. Һәм шуннан соң радиода эшләгән безнең инде Ләйлә Рауфны Насыйпова мине чакырды да, ничектер без уртак бер концертка туры килдек тә, миңа әйтә, кара әле ди, менә ди, әйдә син бит биюләр белән шөгыльләнәсең. Әйдә менә шундый шәрык стилендә бер җыр яса әле. Шулай шәрык биюләр белән, биючеләр белән әйдә яса әле диде дә ул миңа. Шуннан миңа Зөфәр Абихаретдинов биргән иде бер җыр, Кояшым дигән. Миңа туры килә торган Кояшым дигән. Мин аны шундый яраттым инде ул җырны. Мин аны шулай эшләттем, шәрык стилендә эшләттем дә. Һәм элегинде безнең бар иде шундый матур гына тапшырулар. Аларның берсе 7 йолдыз. Мин бердә онытасым юк, ул туры эфирда булды 1 июнь 2006 елда, 1 июньдә. Туры эфирда һәм концертның иң беренче номеры мин идем. Бердә онытасым юк шуны. Чөнки аңарчы инде мин бик әйбәтләп өйрәндем. Сәйдәш бию ансамбленә барып, алар белән биючеләр белән бөтен синхронлы булсын дип, чөнки мин әлгесе көнгә кадәр биючеләргә бик зур таләпләр куям һәр вакытта да. Концертларга барганда да, менә аерым биючеләргә дә минем планка югары бик тә. Чөнки шәләй-бәләй кирип йөргән, шулай дип әйтәм инде, булай гына йөргән кешеләргә мин инде бүген бар бию түгел инде. Ул бию түгел. Ул һәрбер нәрсә анда күздә, йөздә, кулда бөтен нәрсә булырга тиеш дип саныйм мин биючедә. Нәрсә уйнарга тиеш. Эфирда язмыш тапшыруы, әңгәмәдәшебез Нурзәдә. Нурзәдә, менә студент елларың, ничек итеп сәхнәгә, зур сәхнәгә менү турында сөйләп беттең. Шәхси тормышыңа килгәндә, беренче мәхәббәтең турында сөйлә, кем ул? Беренче мәхәббәт турында мин дә соң әйткән сөйләй алмыйм, ни өчен дигәнне мин хәтерләмим. Чөнки мин күбрәк безнең бит инде ничектер шулай булды, күбрәк укуга игътибар булсын. Әти-әни инде һәр вакыт әйтә торган иде, ярар, башта укып бетер. Башта мәктәпне укып бетер, җегетләр бер кайда качмый ул. Аннан соң институтны укып бетер, җегетләр бер кайда качмый ул.
Лекин аны башта эшкә уңнаш, аны эшләле. Егетләр инде артыңнан калмыш йөргәннәрдер әлбәттә. Син бит үзең һинд кызлары кебек шибәр, янып торасың. Булгандыр да инде, ләкин шулай беренче мәхәббәт дип мин алай әйтә алмыйм беркемне дә. Әйтә алмыйм. Аны иң беренче кем синең кулыңны сорап килде алай булгач? Мин бүгенге көндә дә ялгыз бит. Син бер тапкыр кияүгә чыкмадыңмы? Юк, мин кияүгә чыкмадым дип әйтә алмыйм. Мин яшәдем. Никахлы тормыш. Шуңа күрә монда инде ниндидер матур иттереп, кул сораудар дигән әйбер минем тормышымда юк. Кем белән яшәдең? Мин яшәдемме? Ул инде сер, дөресен әйткәндә, бик зур сер. Мин аны инде әйтәсем дә килми, чөнки ул һәр вакытта да сер булып калды. Ни өчен? Чөнки ул кеше үзе дә теләмәде. Хәзерге көндә дә ул аны теләмәс иде мөгаен. Әйтүен теләмәс. 8 елдан артык яшәдек, ләкин шулай килеп чыкты инде. Чөнки хатын-кызга бит инде булса стабильность дигән әйбер кирәк. Мин алай торып ярактагырак яланда яши алмый идем бит инде. Шуңа күрә 8 ел ул бит әз гомер түгел, ул бит 8 айда түгел, 8 көндә түгел, 8 ел гомер, ул бит тулы бер гомер. Тулы бер гомер. Яисә сез язылышып тормадыңыз була яшәп. Һәм шушы әйбер син дә ризасызлык тудырды. Бик зур ризасызлык тудыра иде, чөнки яшь бара. Яшь барган саен бит барыбер ничек тә булса хатын-кызга бала да кирәк дип әйтер идем инде әйме. Аннан соң бит инде һаман бәлки мин иҗатта бәлки үзгәрешләр булган булыр иде, кем белә инде. Ләкин инде бала да кирәк булмагач, бернәрсә кирәк булмагач, мин бит инде менә 8 ел гомереңне барып уздыргансың бит. 8 ел гомер узды. Барыбер мин аңа рәхмәтле нәрсә өчен, чөнки ул иҗат кешесе иде. Һәм иҗат кешесе буларак ул мине иҗади яктан бик нык үстерде. Менә мин җырлар яза башладым, ул аны ишетеп алып, син булдырасың, әйдә җырлар яз, син җырлыйсың. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен. Мин аңа бик рәхмәтлемен, чөнки ул булмаса, бәлки мин иҗатка кирип китмәгән булыр идем. Ләкин иҗат минем өчен хәзерге көндә ул минем иң зур бәхетем. Чөнки шуннан соң инде ничек дип әйтим инде, аннан соң инде әлбәттә минем инде ризасызлыгым барлыкка килү сәбәпле мин инде киттем. Димәк, син яратып киткәнсең. Бәлки, шулайдыр да инде. Ләкин безнең яшь арасы бик күп иде. Яшь арасы бик күп иде. Аннан соң инде мин танышмадым түгел, таныштым, очраштым. Һәм тагын бик яраткан кешем булды. Һәм монда сәбәпләр бик күп булды, аерылышуга бик күп сәбәпләр булды. Ләкин мин әйтәсем килә, менә шушы 1-2 ел, ул хәтта минем теге 8 елымны күз йомдырып, бу минем иң бәхетле елларым булды. Сез 2 ел бергә булдыгыз. Мин чөнки шунда яшәйдем ул вакытта. Минем күңелем күтәренке иде һәр вакытта да. Мин янып тора идем ул вакытта. Мин чөнки беләсең, шундай кешемен. Мин безнең бит әни мине без кичкәндән бөтен эшкә өйрәтеп үстерде. Мин ашарга да пешерә беләм мин тегәм дә мин. Миңа ничектер кызлар итеп әйтеп тә куйдылар инде безнең кызлар. Бәлки син бик күп беләсеңдер. Артыгын күп беләсеңдер дип. Мин үзем менә карарга да яратам мин тегәм дә мин, эшлим дә мин, бөтен эшендә теге иратларны битен барып, алар балачага кебек бит инде инде. Мин анда үзем анда әйберне яратам мин, аны авыр итеп кабул итми идем, ләкин менә шундый сәбәпләр килеп чыкты, безгә арышырга туры килде. Нинди сәбәп ул? Анда бик күп булды сәбәпләр, әлеге дә баягы яшь аермаста булу. Чөнки мин инде аны әйтәсем килми, чөнки бүгенге көндә менә мин очрашкан кешеләрем булды дип әйттем бит, алар гаиләле, балалары бар, мин аларга чын күңелдән бәхетле, мин алар өчен бик шатмын. Шуңа күрә инде аларның да гаиләләре бәлки ишетеп аңламасыннар дип әйтәсем килә инде, белмәйме. Ләкин монда башка сәбәпләр дә булгандыр инде. Ләкин мин әйтер идем, без бер-беребезне бик ярата идек.
бик ярата иде, иҗат кешесе. Менә шушы 8 елга караганда, шушы 3 ел әйтик инде менә булган мөнәсәбәтем күпкә кадерлерәк дип әйтәсең, син бит күпкә якынрак. Монда да син үзең киттеңме? Юк, монда без икебез сөйләшә алдык. Чөнки монда беренчедән монда әлеге дә баягы дип әйтим мин бала турында сүз килеп басты алга. Беркем дә белмәгән серләрне сөйләтәсең инде. Бу минем өчен бик авыр тема, бик авыр сүз. Чөнки минем бер кайдан сөйләгәнем юк иде, Сәмирә. Операция ясаткан кеше, узган кеше. Һәм бөтен кешегә дә бит инде Аллаһ Тәгалә хатын кыз булу гына түгел, ана булу бәхетен бирми. Менә шул бәхеттән мәхрүм калган кешеләрнең берсе мин. Һәм бәлки минем менә бүгенге көндә ялгыз булуымның сәбәбе бәлки шулдыр. Чөнки мин бит аңлыйм, ират кешеләргә бала кирәк икәнен. Минем бер иратны да бәлки бәхетсез итәсем килмәгәндер. Һәм миңа хәзерге көндә дә бик авыр сорау бирәләр, кайчагында кеше уйламыйча, гомумән бездә кеше бит уйлап тормый. Тота да әйтә: "Нишләп син бала кайтмыйсың, нишләп син бала тапмыйсың?" Беркем дә уйламый. Бәлки мин аны таба алмыймдыр дип. Һәм кайбер кеше бит әйтә: "Иң авыры шулай тагын миңа әйтәләр. Каян беләсең инде син? Син үзеңнең балаң булмагач, син аны белмисең инде." Менә минем өчен минем йөрәгемне кисеп ала торган җөмлә. Шундый зур сер саклана инде миндә име. Чөнки син ирең булмагач белмисең инде аны, син балаң булмагач белмисең инде аны, син каян беләсең инде аны дип менә шулай дип әйтмәсеннәр иде ул, әйтмәсеннәр иде шулай дип. Минем дә һәрбер хатын кыз кебек бәхетле буласым килде, һәрбер хатын кыз кебек әни буласым килгән иде. Мин балалар бик яратам. Мин хәтта менә мәҗлесләргә барам, мәҗлесләрдә сөйләп торганда да, җырлап торганда да бит инде минем күлмәк итәгемә балалар менә шулай торып ябышып торалар. 5-6 килеп ябышып торалар. Мин аны бик яратам. Үземнең дусларымның балаларын бик яратам. Ләкин язмыш. Шундый язмыш. Шуңа күрә мин инде соңгы елларда мин аңладым шулай икәнен. Соңгы бер 10-15 елда дип әйтергә кирәктер инде моны. Һәм инде минем тирәмдә шуңа күрә бәлки андый кеше юктыр да, күренми дә, ни өчен дигәндә әйткәнемчә, минем бер иратында бәхетсез итәсем килмәде. Чөнки мин беләм, ират кеше ул инде хатын кыз бала таба алмый икән. Ул бик сирәк кенә бәлки очрарга мөмкин шундый кеше инде, әйме? Шуңа күрә мин инде барыбер теге Мәсәлән, дәвам итәсе килә һәрбер. Әлбәттә шулай. Әни исән чагында миңа әйтә иде, үзең генә каласың инде дип. Мин инде әйтәм, син үзең генә калам инде, мине бит әти бар, мине кешем бар. Ләкин ул аны әйтмәгән икән бит. Менә хәзер әни үлгәч кенә мин аны аңлыйм. Чөнки кеше беренчедән әнисе исән чагында шундый бәхетле. Безнең бит инде бирәк тә мин кичкенәдән әни белән үскән кеше буларак, безнең әни белән шундыйдыр, ниндидер бер арабызда бәйләнеш бар иде, әйе. Чөнки ул минем һәр вакытта да мине контрольдә тота иде. Һәр вакытта да кая барасың, нинди күлмәк киеп барасың, укытучылар алдына барасың икән, шундый күлмәкне киеп бар. Анда шундый әйберләре күп иде, сәхнәнең үзенең кануннары бар. Син шуны бозма, киеп чыксын башкалар, син әйттереп чыкма. Ул һәр вакытта шулай әйтәдер миңа. Һәм менә әнине югалткач, мин дә аңладым, дөрестән дә шулай. Әти инде ул. Әтигә әлбәттә аның улы минем энекәшем, ул аңа якынрак бит инде. Әти кешегә бар, малай кеше якынрак. Ләкин шулай да мин теге әйтмим. Әти ул мине бик ярата, кайткан саен мин инде кайтып торам бит инде. Без белән шулай утырып сөйләшкәләп тә алабыз инде. Ләкин ул күп сөйләшә торган кеше түгел. Әни инде ул, чөнки әни белән күп серләр бөтенләй белән уртак иде. Менә хәзерге көндә шулай әни җитми.
Минем шундай, мин Мәскәү районы ягында тора идем бит инде башта торган чагында. Минем шундай бер гадәтем бар иде. Менә Лениндан баса аша чыкканда, мин һәр вакытта ничектер әнигә шалтырата идем. Мин әлхәмдулилlah шалтыратам. Әнинең телефонын җыям. Менә үземне үзе җыймасам да, мин шул күпергә килеп керүгә телефонны алам. Аннан соң әйтәм, шалтыратам бит әле мин дип куям инде. Күземә яшьләр чыгып. Әнине югалту шулай ук минем өчен бик авыр хәл булды бу тормышта. Чөнки беренчедән әле мин безнең инде әни авыр иде, бик озак авырды. Әйтергә кирәк инде әйме, ләкин безнең авыруны әти дә, мин дә, әнекәшем дә без ияләнешкән идек, чөнки ул үзе бик оптимист. Һәр вакытта эшләп тора иде, мәдәният йортыннан китсә дә, ул һәр вакытта да анда кайнап, шунда яшәп торадыр инде әйме. Һәм ул шул урын өстендә ятса да, мәле минең концертларны да сөйләшергә мөмкин иде. Администратор буларак та ул миңа бик ярдәм итә иде. Программаны режиссер буларак, сценарийларны бөтенләй карап, тегесе кирәк, монысы кирәк, мин булай торырга кирәк, булай торырга кирәк дип. Һәм инде 2016 елда минем ноябрь айында концерт, ноябрь башында һәм уйламаганда гына безнең әни шулай авырып китеп барды. Минем концерт бик авыр булды инде, әлбәттә. Бу концертны мин, беләсезме, Зәмирә, мин әлеге көнгә кадәр шушы концертның язмасын карый алганым юк. Мин үземнең нинди икәнне карарга куркам. Сәхнәдә нинди булдым икән мин дип. Чөнки минем авылдашым Азат Зарипов, ул мине шулай сәхнәгә, мин инде йөри идем, менә шулай 10 каминка килеп дип әйтәм инде шундый. Чөнки әнине 7-сен генә уздырдык. Кеше әлбәттә әйтергә мөмкиндер, әйткәннәрдер дә инде. Әнисе үлде, бу авыз күтәреп җырлап йөри. Бездә бит кеше гомумән кешене гаепләргә бик ярата бит инде, әйме. Ләкин мин әтигә ул вакытта әйтеп, әти нишләргә инде миңа, нишләргә? Билетлар сатылган, сатылып беткән дип әйтерлек инде. Программа әзер. Әти миңа әйтте, аның риза булмас иде, куй. Шуннан соң инде сәхнәгә чыкканда Азат инде режиссер буларак ул сәхнәгә куйды. Сценарийны әни язган иде бит инде. Азат инде мине менә шулай ике ягымнан, ике иңемнән тотты да чыгарды. Үзәдә син моны бүген эшләп чыгарга тиеш. Син менә Рәмзи апай хакын эшләп чык, чөнки ул аның укучысы иде. Дип мине сәхнәгә төртеп чыгардылар. Мин инде алдан ук туганнарга әйтеп куйдым. Җыламагыз дип. Мин чыккач мин әйтәм, сез беренче алда утырасыз, җыламагыз, чөнки сез җыласагыз, мин концертны эшли алмам. Миңа авыр булыр дип. Аннан соң инде шул залга төштем, залга төшә торган момент бар иде. Карый, минем классташ кызым җылап утыра инде, мине күреп. Әйтәм, мин шулай кысып тоттым. Җылама, мин әйтәм. Мин бит эшли алмыйм. Миңа бит эшләргә кирәк. Эшләп чыктык инде. Һәм ахырдан гына белдем, Азат бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм гомумән ул концертта катнашкан барлык иҗаттар дусларыма рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки мин сәхнәгә чыгып китүгә үк Азат аларның бөтенесен җыеп, аларның барысын да киендереп, әзерләп куйган. Бер хәл була калса, кайсыгыз бар, шул сәхнәгә чыгарга әзер булып торыгыз дип. Менә ул да бик зур эш бит инде. Әлбәттә. Шулай эшләп чыктык инде. Менә шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә инде. Менә әнине югалту, ул дөрестән әнинең әйткән сүзләре, үзең генә каласың бит дип, ул миңа гел әйтә иде. Бәлкем менә хәзер тамашачылар әйтәдер, нишләп Нурзәдә бер бәби алып, детдомнан бер бала алып карамас икән дип тә уйлаучылар бардыр. Минем үземә дә шундый сорау килде. Юк. Мин уйлыйм, беренчедән мин кеше баласын алып үстерергә теләмәс идем. Чөнки мин студент булган чакта безнең авылда бит бар иде интернат мәктәп, ятим балаларында килә иде. Мин алар белән эшләдем. Минем андый теләгем булмады, чөнки мин күрдем анда нинди балалар килгәнен. Күп очракта бит инде мин әйтәр идем булай дип, яхшы әти әни үзенең баласын бер кашан ташлап калдырмый инде ул. Яхшы ана да нинди генә булса да үзенең баласын ташлап калдырмый. Бәлкем бит әле ул төрле аяныч хәлләр аркасында ятим булган. Андыйларны да туганнар алып үстерә. Минем андый кешеләрем бар, танышларым арасында.
туганнары барыбер аны ятим итми алып үстерәләр үзләре. Әлбәттә, бу сорауда ул кешенең күңелдән эшләгән тиеш, өчен кирәк өчен генә түгел, ул йөрәген кушкан. Һәм аны да мәче баласы түгел ул. Ул мәче баласы түгел бит. Кеше баласы. Аннан соң бит Тәрбияләргә шулай. Аннан соң мин һәрвакытта да теләгем булды шундай. Бала ул тулы гаиләдә үссен иде дигән теләгем булды. Шуңа күрә аерым алу уемда да булмады, дөресен әйтергә кирәк. Мәче баласы түгел, дөрес әйтәсең. Син менә карап тормалы, курчак кебексең, яшьсең, матурсың. Миңа калса, әле барысы да Аллаһ Тәгалә сиңа менә шушы кичергән авырлыкларың өчен барыбер бер әҗерен бирәчәк, үзенә бер кияү егете насыйп итсен иде. Бергәләп тиргәле сулар. Шуннан да мин шулай дип уйлыйм, бәлки ул Аллаһ Тәгалә бер үзеңнең бер насыйбыңны бәлкем йөртәдер кайсыдыр җирнең бер почмагында. Бәлки, менә мин һәрвакытта да күз алдыма да китерәм. Флора Сулейманова. Ул гомер буе ялгыз булган кеше. Һәм инде пенсиягә чыкканнан соң гына ул безнең күрше авыл килене булып китте. Габдулхай абый белән. Габдулхай абый безнең Байкал авылыннан. Менә язмышы ул бит инде аның балаларына әни булып. Бу инде ничә яшькә җиткәннән соң гына, бәлки кем белә, бәлки минем дә шундай язмыш көтеп тора торгандыр, мин бит әйтә алмыйм. Бәлки мин бүген менә моннан чыгармы тапшырдан, урамда бәлки шундый кеше очрар миңа. Шулай булсын иде. Шулай булсын иде, бергәләп телик. Мин үзем оптимист алай теге. Шулай. Син каратырдың, менә кайча кояшны болыт каплап ала бит әле бит. Бу менә шушы болыт вакытлы гына яңгыр болыты каплап ала да, аннары тиз үтеп китә. Ләкин мин сиздермим, ни өчен дигәндә, минем шундай әйткәнчә яраткан эшем бар, менә ул миңа шундай менә көч бирә. Мин бәхетле шуның белән. Мин әйтәйин, кешенчек туймыйсың син, һаман йөреп. Дигәндә, монда авылларда юк, туймыйм. Чөнки мин аны яратып башкарам бит. Шуңа күрә, һәм аннан соң инде шунысы бар. Менә мине ул бераз гына шушы тормыштан читләштереп тора. Чөнки күп кеше миңа әйтә инде кай вакытта, син бит ялгыз, сиңа рәхәт. Менә тагын бер җөмлә бар әле миңа ашамый торган. Син бит ялгыз, син бит рәхәт, син рәхәттә яшисең. Мин кайчагында әйтәм, мин сезнең берегезгә дә мондый рәхәтлек теләмим. Чөнки минем өчен тагын иң авыр көн Казанда концертлар куйганнан соң мин әзерләнәм, тырышам, концерт алдыннан. Мин чабам, чөнки ул мине нәҗә тормышымны биләп тора башлый. Минем вакытым калмый, йокларга, ашарга вакытым калмый башлый. Һәм шушы концерт уза, мин кайтам, өйдә чәчәкләр, бүләкләр, күчтәнечләр. Менә шанасымы юкмы, мин керәм өйгә. Мин ишек төбенә утырам, һәм мин җырлыйм. Чөнки минем шушы шатлыгымны уртаклашыр кешем дә юк. Бу минем өчен шулай ук бик авыр. Һәм инде соңгы вакытта, соңгы 1-2 елда инде моны дуслар инде беләләр, шуңа күрә мине калдырмаска тырышалар инде, ничек тә булса инде. Әйдә, безгә кайтабыз, кунакка кайтабыз, шәйләр эчәбез дип инде. Әйдә, бездә кунып китәрсең дип тә инде шулай иттереп инде тырышалар, ничек булса да инде. Шундай хәлләр булды инде. Менә шундай вакытлар була инде авыр. Кеше әйтә бит инде, кешегә бит һәр вакытта да читтән караганда рәхәт кебек кешенең тормышы ул. Ләкин беркем дә белми, кешенең эшендә, күңелендә нәрсә икәнен, аның тормышы нәрсә икәнен. Ул кырыйдан караганда дөрестән дә миңа рәхәт, миңа кеше әйтә инде, менә син спектакльдән спектакльгә йөрисең инде, тегендә барасың, монда барасың, шулай инде ялгыз булгач сиңа рәхәт инде. Алар аңламыйлар. Ни өчен мин йөрим соң? Чөнки минем өйгә кайтып керәсем килми. Чөнки мин кайтып керәм икән, мин анда үзем генә. Мин болай бит әле барам, театрга барам. Минем вакытым булса, мин күпме кеше белән очрашам, танышам, бөтен театрда минем дусларым бар бит инде. Минем әз генә булса да шушы вакытымны алып тора. Өйгә кайтып нишлим мин? 4 стена арасында утырыйммы инде? Бер үзем генә ялгыз мин дип утыра алмыйм бит инде, мин җырлап утыраммын бит ялгыз мин дип. Күргәннең, күрмәгәннең күрәсе, күргәнне качасы килә дип әйтәдер миңа дәваны шуның кебек. Мин ничә ел хыялланам инде. Бер барып Камал театрында рәхәтләнеп, җәелеп утырып бер спектакль карарга инде. Шуннан да шулай. Ул бәлкем аны кеше начарлык белән дә әйтмидер инде. Чөнки мин дә әйтергә мөмкинмен, бер барып спектакль карап кайтырга дип. Берсе дә рәхмәт сиңа. Рәхмәт әйтәм ихласлыгың өчен. Конфетләнеп, тәтиләнеп
менә шушы ничек әйтим инде, язмышыңның чыннан да шундый бәлкем авыр вакытларын, катлаулы, киртәле вакытларын яшереп калмаганың өчен. Ни өчен яшереп калмаганың өчен дип әйтәм, минем максатым әлбәттә кешенең эч серен халыкка чәчүдә түгел. Минем максатым чыннан да язмышларның төрле булуы һәм нинди булуына карамастан матур итеп яши белүчеләрне күрсәтү. Һәм син шундыйларның берсе. Шундыйларның берсе, шулай кояш булып балкып яша. Нишесең бит, кояшны кайчакта болыт каплап ала. Ләкин ул җәйге яңгыр кебек үтеп китнәле булсын. Без чын күңелдән мин сиңа телим, бар тик изге теләкләр генә тамашачыларда миңа кушыладыр дип уйлыйм. Менә тапшырыбыз ахырында тамашачыларыбызга нәрсә әйтергә теләр идең? Тамашачыларга нәрсә әйтергә теләр идем? Иң беренче мин сәламәтлек теләр идем бөтенесенә дә. Чөнки сәламәтлек булса, аның барысы да була. Калгананы күренмидәдер бәлки. Менә мин дә мәсәлән, Аллага шөкер дип әйтәм, Аллага шөкер, сәламәтмен, эшләп торам дип әйтәм. Сәламәт булып эшләп торырга ясый. Чөнки кеше эшләп торган чагында ул дөрестән аның тормышка, яшәешкә карашы бөтенләй икенче төрле. Әлбәттә, гаилә бәхете телим. Чөнки мин әйтәм бит, мин үзем дусларымның да барысында шул хәтле аларның һәрбер нәрсәсе өчен борчылып торам инде мин. Балалары, менә бала авырып китте дисә дә, мин дә сорамыйча калганым юк. Ләкин мин үземнең дусларымның менә шундый матур, тигез яшәгәннәренә, аларның менә шуны балаларын үстергәннәренә, аларның балалары булганына мин шул хәтле куанам, шундый хәтле шатланам. Шуңа күрә минем инде телисем килә, һәрбер хатын-кызга ана булу бәхетен телисем килә. Хатын-кыз бәхете телисем килә. Бөтен кешегә дә язмагандыр, ләкин Аллаһ Тәгалә шулай язган, инде шәтәсең моны бернәрсә шәтеп булмый. Тукта әле гомерең алдамы иншалла. Насыйп итсен Аллаһ Тәгалә, насыйп итсен. Инде бу яшькә җиткәч алай итеп булмастыр инде. Каян беләсең әле? Бәлкем инде бәбиләре белән бер кияү җибәрәләр сиңа. Шулай дигән. Шу матур нотада әйтәсем килә, бик зур рәхмәт Зәмирә чакырганың өчен, бик зур рәхмәт. Шулай ук инде менә шушы тапшыруга чакырып, бераз гына булса да күңелемне бушаттым. Рәхмәт. Чөнки күп кеше дөрестән дә белмичә сорау бирә кешегә. Шуннан да шулай. Кешенең күңелен рәнҗетәм дип уйламый бит ул. Белмәлектән. Белмәлектән генә. Шуңа күрә бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшик бу дөньяда. Амин, шулай булсын. Чыннан да бу дөньяда иң аяусыз нәрсә вакыт. Күз ачып йомганчы үтә дә китә. Әле тапшыруыбыз башланган иде генә, инде ахырына да якынлашты. Күз ачып йомган арада үтеп китте. Сезгә дә шулай булгандыр инде. Бетте дәмени тапшыру дип гаҗәпләнеп утырасыздыр. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты, ләкин бик озакка сабырлашмыйбыз. Тагын бер атнадан иншалла күрешербез. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Исәнлектә, саулыкта очрашыйк.